Быел Ураза гаетенә багышланган төп чаралар Казанның иң борынгы мәчетләреннән саналган Галиев мәчетендә үтте. Татарстан мөфтие Камил Самигуллин бәйрәмгә җыелган халыкны сәламләп Русия һәм Татарстан президентының котлау хатын укыды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе дә намаз укучылар рәтендә иде. Бәйрәм сүзендә мөфти республикада дин өлкәсендә башкарылган уңай эшләр турында әйтеп китте. Вәгазьдә исә ул бүгенге көндә актуаль булган террорчылык темасына тукталды. Террорчылар һич мөселман була алмый, Коръән аларны юк итәргә куша, диде ул. Вәгазьдән соң кешеләр гает намазын укып, бер-берсен сәламләп таралышты. Шәһәр хакимияте, президент аппараты вәкилләре җитәкчелек белән беррәттән Галиев мәчетенә гади кеше дә керә алды. Татарстан һәм Русиянең халык артисты Равил Шәрәфиев азатлыкка гаеттән булган хис-кичерешләрен сөйләде. Изге бәйрәмне хөрмәт итеп, ата-бабаларыбызның йолаларын хөрмәт итеп, безнең ошо гаеткә килүебез Алла кабул итсен дип, саваплар өмет итеп, киләчәк мәңгелек тормышыбызга үметләр. Мәчеткә керү ирекле иде, әмма һәр кеше ныклап тикшерелде. Бәйрәмне фото һәм видеога төшерергә теләүче журналистларны кертмәделәр. Шуңа да алар мәчет тирәсендә булган хәлләрне койма аша гына төшерергә тырышты. Гает намазы тәмамлангач, мәчет ишек алдында теләгән һәркем яңа пешеп чыккан коймак белән чәй эчә алды.